Күйіктегі алгоритм лицей ешік алдына бүгін бірінші сыйныфқа қабыл етілгендерінің яңа исемлігін шығарып білелер. 175 балам барсы да әлі 2 атына әлеккіне бірінші исемлікке кірмеген бұла. 176 бала бірінші классқа әлекмет, әқая барыға бұл балаларға қазір оқырға. Күйік ауылындағы бірден бір мектепке бірінші сыйныфқа 476 ғойлә ғариза берген бұла. Әмі онда урын жетмеу себеплі 176-сын қабыл ете алмадылар. Бұл хақта біз де репортаж түсірдік. Ул эфирға шыққаннан соң район башлығы тенилер белән очрашты, мәселәне хәл итү юллары хакында фикер алыштылар. Бүген проблемадан чыгу юлы табылган. Издан приказ о принятии этих детей. Күйік мәктәбенә элек кабул ителмәгән балаларның алынуы хакында буйрык чыкты. Хәзер біз аларның әтиәниләренә шалтыратып хәбәр итәчәкбез. Мәктәптә укучыларга белем бирү өчен өстәмә урыннар булдырылачак. Барысы да санитар таләпләрне исәпкә алып башкарыла. Создаются дополнительные места для посадки детей. Димәк, быел алгоритм лицейында рекордлы сандагы 2500 бала укыячак. Гәрчә ул 1200 кешегә исәпләнгән булса да, барсын сыйдырыр өчен яңа өстәл урындыклар кайтарачаклар. Бинадагы бүлмәләр уку сыйныфлары өчен җиһазландырыла. Кабинетларда балалар саны 40-ка җитәргә мөмкин. Бу бүлмәдә безнең йоклау бүлмәсе иде. Монда балалар уйнап яталар иделәр. Хәзер бу бүлмәгә парталар куеп, яңа парталар, урындыклар куеп, без яңа класс ясыйбыз. Яңа балалар керә инде монда бала укырга. Күйік урнашуы буенча Питрәчкә карый, ләкин монда яшәүчеләрнең күбесе Казанга барып эшли. Заманында торак йортлар меңләп төзелә, ләкин социаль инфраструктура мәсьәләсе хәл ителми. Шуңа охшаш проблема бүген Әлмәт районында да бар. 2018 ел белән чагыштырганда быел анда 2 тапкырга күбрәк бала укырга керәчәк. Инженерный лицей. Әлмәтнең яңа инженерия мәктәбенә эләгергә теләүчеләр күп, әмма анда урын җитмәгәнгә күрә 220-дән 192-не генә кабул иткәннәр. Шуларның 25-ен якындагы уку йортларына керттек. 3 гаилә мәсьәләдән чыгу юлын әлегә үзләре эзли. 192 заявления приняты. Соңгы 5 елда Татарстанда беренче сыйныфка баручыларның саны 7000-гә арткан. Бу балалар күп тууы белән бәйле. Нәтиҗәдә бакчалар белән дә хәл четерекле. Узган ел республикада 1000 сабыйга исәпләнгән 5 бакча ачылган. Быел тагын 8-не салалар. Урын җитмәү мәсьәләсе буенча Кабат Питрәч алда, Царево торак комплексында 1193 бала бар. Аларның 383-е бакча яшендә, әмма һәммәсенә урын җитми. Мәгариф министрлыгында балалар бакчага эләкми калган очракта аларны я Казанга, я махсус булдырылган белешмә бирү үзәкләренә йөртергә киңәш итәләр. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.